أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рамазан айына кіру белән Өмет мәчетендә ифтар ашлары уздырыла. Мәчеттә уздырылган мондый ашларга 150дән артык кеше җыела. Мәчет ишекләре һәр кем өчен ачык. Көн саен әдәп, әхлак, Рамазан аеның фазиләтләре, тәкъвалык, иман турында вәгазьләр сөйләнә. Аллаһу акбар, Allahu akbar, Allahu akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alâ's-salâh. Hayy alâ's-salâh. Hayy alâl-felâh. Hayy alâl-felâh. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. Көн буена ураза тотканнан соң кояш байгач авыз ачыла. Су, тоз яки берәр татлы җимеш белән авыз ачу саваплы санала. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым аш өстәлләре әзерләнә. Быел дин кардәшләребез арасында мәчет бинасында авыз ачтырырга теләк белдерүчеләр бик күп. Муллыкта яшәүче мөселманнар гына түгел, урта хәлле дин кардәшләребез дә ифтар ашлары уздырылуга кушыла. Ашка йөрүчеләр арасында яшьләрнең гаиләләре белән килүе бик сөенечле. Мондый изге аш мәҗлесләре уздырылуга ифтар ашы вакытында махсус автобус йөри башлауына һәркем шат. Бик матур үткәрәбез. Хәзер беренче көннән үк безнең ифтар ашлары үткәрә башлады шушы Өмет мәчетендә. Көн аралаш. Көндә дирә була инде. Көндә ифтарлар бик җыелабыз. Халык бик күп була. Кайчан ифтар мәҗлесләр үткәргәндә бүген күзегез участвовать итсәгез күрерсез. Йөзәр аннан артыграк кешеләр җыела. Ирләр безнең аерым хатын-кызларында үстә бик моллы, бик күңелле үткәрәбез инде. Күптән йөргәннәргә ияреп мин чын күңелемнән шуның кадәре бер әле 2-3 еллар гына тәравих намазларына йөреп, уразалар тотып шөкер халайым, Коръән укырга өйрәнеп, гарәп хәрефләренә өйрәнеп, шул юлларга басканыма бик мин ризамын, канәгатьмен инде. Бигрәк тә шушы мәчетенә йөреп күзем ачылды дин буенча. Бигрәк тә шушындагы менә Әнвәр хәзрәтләрнең шул кадәре олы җанлы, бик грамотный, бик хәзрәтләр безгә
хатын-кызлар өчен бигрәк тә михрибанны автобуслар оештырды, сөйләшеп. Менә китәләр безне, 12-дә алып кайтып китәләр, автобус килә. Көндә килергә тырышабыз, шулай йөрибез, менә күмәк кенә бик күп кеше җыела. Рәхмәте булсын инде менә шушы мәҗлесне оештырган кешеләргә, үзләренең гаиләдән өлеш чыгарып, шушы мәҗлесләрне оештырып, безне җыйган өчен Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын аларга. Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык, тәннәренә сәламәтлек, йортларына тынычлык насыйп итсен. Без бик рәхмәтлебез шушындай Аллаһ Тәгаләнең юлына басканыбыз өчен, шушы юлда йөргәнебез өчен, шушы юлда булдырган кадәр яшьләргә ярдәм иткәнебез өчен бик рәхмәтлебез. Алхамдулилlah, шөкер, менә шул бик организованный үтә мәчетебездә ифтар ашлары, тәбрихләргә йөрибез. Ничә ел рәттән шулай инде бергә. Бик күңелле көтеп алабыз ураза Рамазан айларын. Яшьләр бик күп. Яшь бар, балалар киләләр бик матур итеп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد من الحمد لله على алдыбызда көтеп торайык менә бер зур бурычыбыз, җаваплыгыбыз истебездә Аллаһтар каршысында дип Рамазан ае уразалар дип быел бит инде җәйнең иң озын эссе көннәре дип курккан идек. Алхамдулилlah, Аллаһтан рәхмәте белән менә бу бурычыбызны башкарып чыгалдык, Аллаһка шөкер. Хәзер инде Аллаһ Тәгалә боерса, 3 көннән понедельник көне була инде безнең дүшәмбе көне 28 июль көне Аллаһ Тәгалә боерса уразага итеп була безнең. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, менә шул соңгы 3 көн эчендә дә безнең истебездә бер җаваплык бар. Ул да булса ураза фитры, ураза садакасы. Бу көнне инде һәрбер кеше үзенең гаиләсендәге һәрбер кеше өчен бирергә тиеш. Гаит намазына хәтле 28 көне иртә белән гаит намазы укылганчыга хәтле бу садаканы биреп өлгерергә кирәк. Иң яхшысы әлбәттә инде кеше аны тиешле кешесен табып үзе иенә итеп бирсә, акчалы тайманда яисә продуктовый набор итеп маны җыеп шулай китереп бирә алса, ул иң яхшысы инде, идеальный вариант дип әйтсәк була инде. Әгәр дә инде андый мөмкинчелек булмаса, әлбәттә инде ул безнең райондагы һәрбер мәчеттә аерым ящиклар бар, менә шул фитр садакасы өчен. Бу ящикларны инде аннан соң без гаиттән соң ачып, шулай ук мохтаҗ кешеләргә, инвалидларга иләрне алып барып таратабыз инде, менә шул алхамдулилlah иншаллах. Алхамдулилlah, менә шул ай дәвамында тоткан уразаларыбыз, төннәр буе укыган таравих намазларыбызны, мәчетләребездә, йортларыбызда уздырган ифтар ашларыбызны, менә шул ашларыбызда сөйләнгән вәгазьләребезне, укыган Коръән аятларыбызны Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән кабуллардан кылсын иншаллах. Һәм шул нәтиҗәсендә менә бу кичәләрдә күбебез бөтенебез дуга кылдык бит инде. Илебездә, гаиләләребездә тынычлык, иминлек булсын дип. Аллаһ Тәгалә менә шул чит илләрдә булып яткан афатлардан безне сакласын, сугышлардан сакласын дип дуга кылдык. Аллаһ Тәгалә бөтенебезнең менә шул дугаларыбызны кабуллардан кылсын иншаллах. Әлбәттә инде тагын шундый бер әйбер бар. Менә без гаит дибез бит инде, бәйрәм дибез. Менә бу 28 көне дүшәмбе көне безнең гаит дип әйтәбез. Ләкин ул гаитне без ничек уздырабыз? Менә күп вакытны яңа ел, туган көн, башка бәйрәмнәрне без идән ниндидер истәлләр кырабыз. Яңа елда чыршылар куябыз, ялтыравыклар эләбез. Ниндидер бәйрәм мөхитен барлыкка китергә тырышабыз йортларыбызда. Гаитләрдә алай эшлибезме? Әлбәттә, күп вакытны гаиттә, иң күп инде күп кеше мәчеткә килә дә шул анаган баласын ияртеп килә, шунда гаит намазын укый да һәм кайтып китә, бер нәрсә булмаган кебек. Әлбәттә, менә шул гаит көннәрендә, бәйрәм көннәрендә динебез буенча йортыбызда менә шул бәйрәм мөхитен булдырырга кирәк. Кечкенә генә булса да истәлләр кырып, тәбикмәкләр пешереп, ничек менә безнең әби бабаларыбызда килгән ул. Менә шул мөхитне гаиләбездә, йортыбызда булдыра белсәк, безнең балалар моны күреп үссә, иншалла аларга да бу күчеп китер иншалла. Алар да моны үзләре алып дәвам итәрләр киләчәк буыннарга да иншалла. Аллаһ Тәгалә тагын бер кадәр әйтәм иде, Аллаһ Тәгалә менә шул уразаларда кылган дугаларыбызны кабуллардан кылсын, киләчәк тормышларыбызда тынычлык, иминлектәр насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән безгә киләчәк уразаларга хәтта яшәп итәргә насыйп итсен иншалла. Һәрбер гаиләгә бәхет, сәгадәт бирсен. Авыртып яткан кешеләргә Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән шифа бирсен.
авыр яшәгән кешеләргә Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән без дә кулыбыздан килгәнчә менә шул бәйрәм көннәрендә садакалар биреп, берәр бүләкләр биреп, аларның да күңелләрен күтәреп, күңелләрен ачып җибәрергә тырышырга кирәк иншаллаһ. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рамазан айында ураза тотучының тоткан уразасы кабул булса, анадан яңа туган бала шикелле гөнаһсыз булып калыр диелгән Рәсүлебез галейһиссәламның хадис шәрифендә. Соңыннан илкөнгә, гаиләләргә тынычлык теләп Коръән сүрәләре укыла. Ифтар ашы кебек мәҗлесләр дин кардәшләребезнең иман ныклыгын тагын бер кат ассызыклап күрсәтә. Аллаһ Тәгалә һәркемнең тоткан уразаларын кабул итсә иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد